Көптән түгел без Неаполитана Горки кафесына кирип чыктык һәм кичкенә генә күзәтү ясадык. Меню менә шушындыйрак булды. Рәсемнәре булмагач аңларга кыенрак иде. Без бизнес-ланч алдык, ә менә белән икебезгә җитәрлек булды. Менә монысы кергәч тә зур зал һәм тагын алгарак баргач кичкенә генә залны күрәчәксез. Анда аерым кабинкалар да бар, балалар мәйданчыгы. Һәм шунда ук балалар мәйданчыгында теләгән кеше намаз укып ала. Ләкин пыяла булуы сәбәпле намаз укырга бераз уңайсызрак булуы аңлашылды. Биек түшәмнәр күрүегезчә. Официантлар озак кына килмәү сәбәпле, менә шушында мин барып менюны да алдым, аннары бераз барып заказ да бирдем. Обед вакыты, төшке аш вакыты булгач, тормагайын, кешеләр күп иде. Без ризыкларны гадәттән озакрак көттек шикелле, башка кафеларда бизнес-ланчны тизрәк китерәләр иде. Менә безнең ризыклар: борщ, салат, бәрәңге белән ит һәм ярты күмәч. Салат бик бурычлы әче иде. Игътибарлы булыгыз. Һәм сыргамак морсы. Бәдрәфне дә кирип төшереп чыктык. Балаларга да уңайлыклар бар. Иркен, әмма бер генә кабинка булгач, кеше күп, чират иде. Керү чыгу юлында коляскаларын, самокатларын калдырырга урын бар. Бу урын белән танышуга күзәтүебез ярдәм иткән дип ышанып калам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.